Senin ijadi жемишин işinde senin ülgürürge tiyиш. Бибинур ул мин. Кешенең гомеренә җитмәгән мәхәббәт. Аяз әсәрләр язганда әйтәйде, мин нинди дә булса нуктага карап, кемне дә булса күз алдымда тотып язам дидер. Аның прототипы шул Зәйр районының Баграш авылында яшәү кешеләрнең кемнәрнедер күз алдына китерүе. Анда төп нигездә мин Бибинур үзем ул. Без бит убышып кына сөешеп кына яшәмәгән. Һәр вакыт без тигендә эштә булган, дөнья куган, балалар үстергән. Кычкырышкан вакытларда Аязга әйтә торганым мин. Эй, Аяз, син миннән инде Шәмсаян ясадың, Бибинур ясадың дип әйтә торганым. Менә аның прототипы мин инде ул. Аяз үзе чыгыш ясаган чакларда сорау бирәләр яңа. Бибинур кем ул дип. Аяз күкрәген кабып, Бибинур ул мин ди торган иде. Олыгайгач та тормыш үзгәрә торган көннәр була икән. Инде бетте, тамам дип соңгы ноктаны куярга җыенганда да кан кайнарлана икән. Шул көннән, шул иртәдән, шушы очрашудан, шушы сәер, аңлаешсыз сөйләшүдән Бибинурның тормышы кинәт үзгәрде, 40-ка төрләнде. Ничек, нинди сүзләр сайлап аңлатырга бу үзгәрешне? Сүз пычак яралауы мөмкин. Сүз ефәк ялганлауы ихтимал. 100 меңләгән сүзләр арасыннан иң кирәген ничек сайлап алырга соң? Менә мин әтинең иҗат итүен искә төшергәндә, хәзерге менә инде олыгайгач, үзем дә менә шушы үзектәге шикелле олыгайгач, шундый нәрсәләр турында уйланам. Без яшь чакта әти бик актив иҗат иткән вакытта, дөресен әйткәндә, язучының эшчәнлеген чын-чынлап аңлап бетермибез. Менә хәзер олыгайгач кына үзем дә шундый бераз теге тарихи иҗади эш белән шөгыльләнгән вакытта гына иҗат кешесенең нинди авыр тормыш белән яшәвен аңлыйсың. Чөнки илһам ул бик гаҗәп нәрсә, ул бик четерекле нәрсә, бик мәкерле нәрсә. Ул аның килүе бар, аның килмәве бар. Кеше җафалана. Һәм дөресен әйткәндә тагын бер нәрсәне аңлый башлыйсың соңрак. Иҗат иткәндә синең әсәрең, синең иҗади җимешең эшеңдә синең өлгерергә тиеш. Ул син аны сизмисең дә. Ул синең өлгерә күңелеңдә, ул синең аңыңда өлгерә иҗади әсәр. Менә әти шулай көйеп янып яшәгән бит ул. 60-нчы елның январьларында бугай Переделкинга Киек казы юл дигән пьесасы куелгач, аны Переделкинга семинарга, драматурглар семинарына чакырдылар. Шунда баргач, Мәскәүдә машинкалар сата торган кибеткә кергән, һәм машинкалар сорый инде, гадәти машинкалар юк, теге шифрлар кичкенәрәк машинкалар гына бар дип әйткәннәр инде. Китап калынлыгында гына зур булмаган, теге сумка кебек йөртә торган гына машинка тотканда бу шул калибри дип атала торган бик вак хәрефләр белән генә булган шушы машинканы алып кайтты ул. Аяз кая барса да шушы калибри машинкасын кулына тотып бара иде дә шул машинкасында яза иде. Йомга көн кич белән дә ул шейтерләрдә язган вакытта ул бит әсәрне 72нче елдан алып 80нче елларга кадәр язды. Менә шуңа күрә менә шушы машинканы ул үзе белән йөртә иде. 72нче елда яза башлаганлыгын Кояш Тембековага әйтүеннән беләбез. Мин дә белгәнмендер инде аны ул вакытта менә бүген сезнең тарафларга повестьны җибәрәм дип Кояшка хат яза ул. Бу була 26 октябрь 79 ел. Әтигә Бибинур образы, Бибинур язмышы, Бибинурның мөхите, атмосферасы шул кадәр якын булган. Ул үзе дә шул язмыш белән яшәгән дип уйлыйм мин. Шуңа күрә ул әсәр 8 ел дәвамында язылган. Әти аны Бибинурны үтергә ашыкмаган. Гәрчә төрле вариантлар булган.
ул кайбер вариантта Бибинурны исән калдырган. Ләкин соңыннан ул аңлаган, бу дөрес түгел. Кеше язмышы аны башыннан ахырына кадәр анализлыйсың икән, өйрәнәсең икән, тирән мәгънәдә ул кешенең тумышыннан аның үлеменә кадәр тасвирларга тиеш. Менә бу әсәрнең минем өчен иң зур кыйммәте әти менә бу үзенең бәлки төп әсәрендә бер яктан караганда бик сәер кешене күрсәтә, икенче яктан караганда изге кешене күрсәтә. Кайбер укучы аны бәлки дивана дип тә кабул итәдер, Бибинурны. Ләкин бит Бибинур гаҗәеп катлаулы, бик тирән мәгънәле образ. Һәм менә бу минем өчен иң әһәмиятлесе минемчә. Менә шулай кешене күрсәтә белү, кешенең дөньяда бәлки кешеләр арасында тоткан урынын күрсәтә белү. Менә Аттир Тимергалимның сүзлегеннән дә карадым әле. Анда Бибинурны кем Нәқи Сәмбәт әйтә. Икеләтә изге дигән мәгънәне аңлата дип язган. Биби ул байлык, изгелек чыганагы дигән мәгънәне аңлата икән ул. Анда бит төп фикерне Аяз Җиһангир Сәфәргалин аркылы әйттерә. Ул изгелекләрне таратырга, сәяхәткә чыгып китүче дигән мәгънәне бирергә тырышкан ул анда. Именно шушы әсәрдә Аяз башта ук теге эпиграф формасында язып куя ул. Башында укганда ук аңлатып бирә ул. 81 елда китап булып, Җомга көн кич белән дигән китап отама булып, китап булып чыкты. Бу китап дөрестән дә менә аңлаучылары да булган бит инде аның әсәрне. Җомга көн кич белән нигездән Җомга көн кич белән өчен Аяз Тукай бүләген алды дип уйлыйм мин. Аязны шушы китап өчен Тукай бүләге бирделәр. Бу китапта Шаршын җир дә бар. Әтәч менгән чилтәнгә 3 әсәр монда. Мин шул әсәргә нигезләнеп Бибинур исемле сценарий яздым. Һәм шул сценарий нигезендә фильм төшерелде. Нәфис фильм дип әйтик инде, димме? Менә ул фильм бик күп бөтен дөнья халыкара фестивальләрдә катнашты. Һәм бик зур бәяләр бирелде ул фильмга. Күп медальләр алып кайтты, премиялар. Димәк, Бибинурның язмышы безнең милләткә генә түгел, бөтен милләтләргә кызык булган. Чөнки анда менә бөтен дөньядагы бөтен кешенең берләштерә торган фикер бар. Ул кешенең гомеренә җитмәгән мәхәббәт. Ул бит Бибинурның тормышы, үзенең мәхәббәте белән үлеп тә китә. Ул аның күңелендә булган мәхәббәтен бушка сарыф итмәгән, саклап кала алган. Үлем көненә кадәр. Менә Җомга кич белән ул яшертен сәясәткә каршы яшертен әсәр язды ул. Сәясәткә каршы, безнең җәмгыятьнең яшәешенә каршы аерра танык игътибар бирде ул шул исемгә. Җомга көн бит ул. Кич белән нинди вакыйгалар була. Безнең бит Җомга көн ул мөселман дөньясының изге көне. Аяз аерра дин кешесе иде. Динебезгә кайтык, динебезне хөрмәт итик. Без динсез булсак, татарлыгыбызны югалтабыз дигән теге фаҗигале язмыш көтәбезне дигәнне аңлатып язылган әсәр бу.
Менә кай вакытта ушак янына тезелеп утырасың. Ушак шул кадәр теге җыелган халыкны берләштерә. Бер-береңне сүзсез дә аңлыйсың. Менә ул бит хәзер берләшү, фикердәшләр белән туганлашу. Ул хәзер бик сирәк очрый торган вакыт.